26 авыл һәм бер шәһәр җирлеге һәм йөзләгән хезмәткәр. Бәйрәм тантанасына да барысы да килә алмаган. Хезмәт бурычлары мөһимрәк. Үз эшләренең чын профессионаллары шундый була дип башлады сүзен чыгыш ясаучы. Мы с вами несем такую вахту, наша работа такая ответственная. Это не только каждодневная та работа, которую мы кипим. И кроме этого мы работаем с населением. Около 60 тысяч населения, которые смотрят на нас, ходят к нам, чтобы мы помогли решать те или иные проблемы. Бәйрәм ясап хөрмәтләүләре күңелле булса да, иртәгә үк янә эшкә керешәсе. Шуңа да залда утыручылар ял иткәндә дә хезмәтләре турында уйлый, яшәүчеләр проблемаларын чишәсе бар. Мин Чулпан авыл җирлегендә 16 ел эшлим. Эшем үземә ошый. Безгә халыклар утлары булмаса да, сулары булмаса да, безгә мөрәҗәгать итәләр. Без инде аларга үзебезнең хәлебездән килгән хәтле ярдәм итәргә тырышабыз. Район җитәкчесеннән мактау кәгазьләре һәм рәхмәт хатлары мөһим эшләрнең нәтиҗәсе. Новосибирск шәһәреннән килгән артистлар чыгышы көтелмәгән бүләк булды һәм алга җитди бурычлар куйды. Быел делегация белән Новосибирск шәһәренә Сабантуйга барасы. Мы были в Казани, в Нурлате мой в первый раз. Без моңарчы Казанда булдык. Нурлатка беренче тапкыр килүебез. Шәһәрегез матур, күренекле урыннары күп. Нурлатлыларны Новосибирск шәһәренә Сабантуйга чакырабыз. Концертыбызга килегез. Шәһәребездә көтеп калабыз.